Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм сезгә. Нагаевада кунакта тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Кем булы икән бүгенге кунак дип тыпырдап торадыр йөрәгегез? Сәхнә. Җыр моңнар иле. Кемдер җырлар алды, шау-гөр уен кораллары уйный башлый. Сәхнә тутырып, сикереп-сикереп бию башлана. Утлар төрлечә яну балкышлары бирелә. Җыршыннан гына көтә-көтә аргаш кайбер вакыт килеп чыга. Башкортстанның ат казанган артисты Марат Шәйбәков сәхнәгә чыкканда үзеннән алда җыры чыга, моңы чыга, дуслар. Бүген ул тапшыруыбызның кунагы. Сәлам юлладык, Марат. Сәлам, Мин дөрестән дә әйттем, чөнки дә син шундый җырчы, табигатың белән дә, тумыштан да урамдамы, урмандамы, авылдамы, ихатадамы, капка төбендәме, бүрәнәдә утырган әбиләр янындамы, син барда кайда бассаң шунда җырлана торган җыр да бар, гармун да бар, баян да бар. Килешәсеңме? Килешәм, Зифа апа, Аллага шөкер. Сәлам телеканалын карыймы, Марат дип сорыйлар, килгән дә ул диләр. Карыйм. Ничек, күңелгә хушмы? Хуш. Әйтеп карар. Барысы да әйбәт. Шулай бит. Чөнки безнең өчен һәрбер кунакның, һәрбер телевизор караучының аң фикере бик тә кирәкле дип саныйбыз, Марат. Башлангыч кына эшләребез, хезмәтебезнең уңышлары кунакларыбыздан да тора. Инде ямьле аскын яклары, бик күп сәнгать әһелләре, шәхесләр тудырган як. Билгеш авылы. Аскын Әнисе районы. Тәлгать гаиләсендә 4 ул 2 кыз дөньяга килә. Шуларның берсе уйнап, гармуннар тартып үскән гаиләдә Марат исемле була. Үсеп җитә, җырчы булып китә. Әйдә әле шул якларга кайтыйк. Зифа апа, чыннан да инде без 6 бала үстек. Семьяда минең олы абый авылда тора, 2 апа Уфада, мин инде 4нче бала. Аннан инде минең 2 энекәшем бар. Шул аскын якларында Билгиш авылында туып үстек. Билгишнең тәмле, шифалы суларын эчеп, безнең якларны беләсез. Ул урман якларында бик бай яклар, шишмәләр. Ну, искиткеч табигатьтә як бит инде безнең яклары. Минең инде бездә инде авылда 8 класс укыдык без. 2 классны инде Кашка урта мәктәбен бетердем мин. Минем әти, әни инде совхозда эшләделәр гомер буе. Әти инде комбайнер булып та эшлә, 25 ел буе ул комбайнер булып эшләгән инде. Шуннан комбайнердан төшкәч, инде бик каты көйде. Бу 6 баланы ничек үстерәмен, ничек тукландырырмын дип. Инде аннан совхоздан соң узак елларда мәктәптә эшләрде, инде техничка булып. Ишетеп белүемчә, 4-гез рәхәтләндереп гармуннарда уйнагансыз һәм берсе дә сәнгать юлынан китмәгән, фақат син сайлагансың, шулай бит? Абый да уйнайдыр әле, хәзер уйнамый инде. Апа, менә Рима апам бик матур уйный, үзе җырлый. Бәләкәй энекәш А дигәндә ул минең баянда бик яхшы уйный. Стәрлетамакта менә укыды ул баяниска. Бүгенге көнне инде ул эшләп торды, сәнгать юлына китмәде, нефтяник булып китте инде. Марат, күбрәк гармунчы буларак син менә кичкенәдән ничек сине шушы була килгән, гармунчы буларак хезмәт елларында шулай башланып, менә шундый бер очрак булган бит әле, хәтта гармунны жәлләп мәтеге күлмәкләрне җуабыз бит инде, кием салымны җуабыз, гармун җуылган вакытлар. Безнең иске гармун булган инде, абыемнар уйнаган, каяндыр инәйләр алып кайтканда инде ул тузанга батып беткән булган инде теге гармун. Шуннан инде риштә чакта инде абый, апа инде теге гармунны теге шистардып юарга булганнар. Ул тузанны теге мехалардан тузан тулып беткән бит. Моны әйбәтләп суга салып, ышкып, матур итеп юып, пиш башына куйганнар булар, кибәргә көтеп торалар диенде. Инде кайтып була без гармунны юдык алып, кипкәнен көтәбез. Пиш кызу бит инде иртән алганнар теге гармунны, шуны уйнап карайлар. Сө биткәнде, кнопкалары куелып суда, шуннан инде мәрхүмгә миңа авырлы чакта киткән Карайдилгә, күз пышрак булган инде ул. Шуны барып, шунда Беларус дигән гармуннар бар, хәтерегездә булса, шунда матур, шунда яхшы гармуннар, шушы гармунны алып кайтып, шуны апалар маша итеп өйрәнгәннәр инде минем.
Мен енді өзім бәлеке шақтаны уже мектепке де кірмеген вақыттарым китапта ойнағанмын, енді де китап алам, да дейді китап ойнап, шuna инейлер менге тоже бір бәлеке генә детский гармон, аның баслары да бар, енді бұл бәлеке өзі, гармон енді, шуңарда ойнап, шуны әкірен генә ките, мен теге жырған итмейдір емелеген. Соннар қойып түгілме? Соннар қоймады, мен соннар өзімнен өзім ките. Мәктепте оқығанда да шушы гармонны ойлап отыра едім. Мәктепте урок бітеді, мен үйге жүгірем, ойнайым, бірер сағат занимация етем, аннан шығып мал аслары алып, тирислер төгіп, күнде жүрай занимация етейдім. Анда әлі менің гармондағына, аннан енді менің сөйлегенім бар, енді әтейімнің бір туған інісі әрі моргта яшайдыр, алар қонаққа қойтадыр. Анна олар қойтқаш, енді мені ойнаталар, енді концерт қоябыз. Өсмір шақта біз кешелерін атлар көттік яланда, біргелеп ұшақ яғылар, хәтірлерді қаманыда. Yıllar uzgan, yürek tuzgan, şuk malайlar paylarda. Sağınıp şuşı şakılarını urap kaytam uylarda. Sihri kişki uşaklar kalsa da yıraklarda. Yalgını anın sürelmi balgı gel yüreklerde. Sihri kişki uşaklar kalsa da yıraklarda. Yalgını anın sürelmi balgı gel yüreklerde. Kişki tınlıklarını yarıp şınladı kıngıravlar. Açabışıp uzışılarda öte köpme sınavalar. Yıllar uzgan yürek tuzgan şuk malaylar paylarda. Sağınıp şuşı şakalarını urap kaytam uylarda. Sihri kişki uşaklar kalsa da yıraklarda. Yalgını anın sürelmi balgı gel yüreklerde. Sihri kişki uşaklar kalsa da yıraklarda. Yalgını anın sürelmi balgı gel yüreklerde. Мен білген Марат енді ол әлі де сен, ол юморға ұстасың, ол сен бек қызық ұстаз жүр сөзді де сен, бәлеке шақта бет енді бек бүтіршікті болған садыр әтлігішлерге үлгірілген минутларını еске алалы. Менә шундай шаклар бар деп хәтерләгән. 1 апрель көннәрендә әтлегешләйдер инде әбиләр тегелек сукмак буладыр инде безне казыйбыз, су салабыз, су тутырабыз, үстенә кар әбиләр батабыз кәртәгәр. Тиргейлер безне кыйбаша карыйбыз дигән әбиләр китә таяк белән төшмәгән теге шокырга төшеп китәләр бер аяк белән шулай. Әле кайтканда күбесе юклар бит, күбесе исәннәр, әнинең тиңдәшләре, әтиеңнең бергә замандашлары сокланалармы, горурланалармы синең белән аркаларыңнан шапылдатып сөя торганнардыр. Шулаймы? Әтинең инде менә авылда бер туган энесе менә берәү генә калды, Хамза абый, ул инде тоже минаңа инде үземә таллям биргәннәр инде, электеге талляным бар, шуны кайтарып биргән минаңа. Ул шуңарда өйрәнеп китте ул менә картайгач, пенсияга чыккач, шушы таллянда өйрәнеп, үзенә талляннар алып, менә инде ул бүгенге хәтта уней ул инде кайтсам теге шатланып инде бергә сөйләшеп Социаль челтәрләрдә мин бик мавыгам. Тормышы, язмышы белән Маратның әле күптән түгел концертлар белән кайтканда аның йортында кунак булып киттегез. Җырлашып, биетеп, мин аны таллянып, алардагы җиңгәм белән инде биеп, җырлашып. Әле җиңү бәйрәме көнендә дә аскынга бик зур бүләк ясадың. Аскынга чакырдылар, кунак итеп, мин инде үземнең туган ягымны бик яратам, горурланам мин аскында туып үскәнем белән. Мин инде нинди генә чакыру булса да, мин инде менә чакырдылар аскынга. Менә шулай Марат абый, кайталмассыз микән әйтәм. Бер сүзсез кайтам, мотор итеп
сәхнәләр әзерләгәннәр, бик күп халык булды, рәхәтләнеп бергә якташлар белән җырлашып биештек. Сәлам телеканалы аша аскыннарга Марат белән сәлам җибәреп утырыйк әле. Сәлам, Тугры сәлам. тамашачылары арасында аскынлар аеруча якын итә. Синең бер социаль чатларда, Инстаграмда басып калган әйтми булдыра алмыйм әле әтиянеңә рәхмәт әйтәсе килә шундый егет үстергән өчен. Йорт каршында торасың, сез ул йортны матурлыйсыз, гел бизисез, аны гел буяп торасыз, сез бакча кураларыгызны карыйсыз, ләкин бикле бит инде ишек, әткәнкә киткәч, син шунда торасың, шундый матур сүзләр әйтеп, гөрләп торган өй сүнде дә куйды. Киткәч, әнкәйле мин үземнән кичереп, мин әйтәм, бәлки шагыйскә төште, Марат та шулай булгандыр. Башта бит оялабыз, әниләр, әтиләргә ярып йөрегә. Укыган вакытта алгарак, арткарак чыгабыз, аннан яшьлектә сагынабыз, аннан бер вакыт җитә, дулап дөнья көтә башлыйбыз, үзебез артыннан үзебез чабабыз. Алар кайгысы булмый. Шуннан бер заман аларны үлесе килгән чак җитә, алар булмый. Син бу хакларда ниләр уйланасың? Туып үскән вакытта шул чынлап әйткәндә өй гөрләп тора иде. Музыка безнең бер вакытта да теге җырмың үзелмәде. Бер дә уйламаган идем безнең йорт шулай бикләнеп калыр дип. Өй инде миңа бер ел шулай төшкә керде. Өй ничектер өйне жәллим инде менә теге шунда туып үстек, шунда җаны бар кебек инде менә көн төшкә керә инде, төшкә керә. Менә бүгенге көнне Аллага шөкер минем Фирдания апам белән Азат изне Алар инде хәзер пенсиягә чыктылар, Азат изне тоже нидәсе бердә эшләп, алар хәзер җәй буена менә тавыклар алып, рәхәтләнеп, өй менә әле кайттым, уже рәхәт, өй ачык, өй бикле түгел, карыйбыз, нитәбез, чистартабыз, юабыз дигәндәй. Үтеп тә киткән яшы гомер, җилкенә һаман күңел. Әллә сиңа шулай кулай, нигә ашыгасың болай? Тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Яшилкенчәк түгел күптән, биде бездән еллар үткән. Ник син шулай ашыгасың, бар сиңа да бераз үткән. Тукта, ашыкма син, тукта вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Ничек теләсәң, теләмәсәң дә туктатып булмый, вакытны артта кала һәм кәефне тагында кәефлерәк итәр өчен шәйләп утырсын иде Марат, эндәшми әле Зифа диярләр. Әйдә әле тамакларны шылатып кына булганча кунак булган булып шәйләр эчеп утырыйк, Марат. Инде дә Шәйләрегездә Зифа апа. гармуннар белән чыгып киткәч, укырга сәнгать училищесына килгәч, хәзер кыскарак тукталабыз, әмма бик кызыклы сиңа зур иттереп бирле куеп чыгарганнарын теге ноталар белмәгән малай, җырлап күпме нык иттереп җырлап, сәләте күпме булса да, һәм үзе сөйли. 8нче классны биттем дә, училищега керергә булдым. Килдек. Сәнгать училищесына. Минем бит анда бит музыкальное образование белән генә керелә. Минем бит инде авылдан музыкальное образование юк. Килдек, документларны сдап айттык. Монда инде безнең дядя Кайса абый бар иде инде мәрхүмкәй. Ул сөйләшкән, ул теге лесной нидә эшлидер, менә министерство лесного хозяйства. Ул сөйләшкән, менә керәсең, барасың, талантың бар. Мин бардым, документларны бирдек, мине уйнатып карадылар. Мин бик яхшы уйный идем, уже 8нче класста, мин уже өйрәнгән идем, яхшы. Всё алабыз, сразу алабыз, латныха экзаменнар башланды инде. Экзаменнарга уже минде үземнең группа белән мин буйга бәләкәй идем. Үземнең группага ярып йөрим иде. Миңа әйткәннәре инде бу егетне теге салфеджиягә фәлә кермәскә, потому что музыкальный образованиесе юк. Мин авыл баласы теге тегеләр кая бара, шунда ярып йөрим бит теге.
Шундан кереп отырдым мен неге енді. Ялгыш. Ялгыш диктант язарга. Хәзер кереп отырдым, минем кырыйда бер егет утыра енді. Фортепианода уйныйлар, нәрсәдер булай баш селки. Мин нәрсә эшлиләр соң булар дим. Хәзер булай карыйм хәзер. Сольфеджиодан диктант, музыкальный диктант. Шунан бу малайдан сорыйм, что вы делаете, медам? Диктант пишем дим. Медам, бездә урысча языктан, башкирский языктан гына диктант язып биргән балалар бит инде. Нинди диктант булай икән дип, аптырыйм инде. Утырам да, уже вакыт бара, булай карыйм. Менә утырам инде. Нәрсә язарга, мен белмәйм инде. Хәзер все собираем потихоньку диләр инде диктантларны. Хәзер мин утырдым дип пустай кагаз биреп булмый бит инде. До ре ми фа соль ля си до дип яздым да үземнең нене җибәрдем биреп. Аннан хәзер икенче көнне бардык инде училище алдына. Анда список тора инде кемнең нинди ятсыгы миңа берле куйганнар. Икене дә түгел, берле. Минем бөтен бетте, настроением бетте. Мин кермәем. Апам әйтә, син дөрес кермәгәнсең. Инде давай не юк бит. Шулай итеп син? Мин кайтып киттем аскынга. Кермим. Шуны ярты юлда минем Гайса абыз баянда сөйләштем, син бит анда керергә булмагансың, алалар кире килде. Менә мин күңел төште, булды, дидем, бармаем мин бальше. Анар инде Марат барыбер шул юл буйлап атлана. Стәретамак. Аннан унны бетергәч, Стәретамакка кирдем барыбер. Техникумы булып, аны тамамлап, анда инде уңышлы тамамлап, син баян буенча бигрәк филармониягә син баянчы булып киләсең. Аллага шөкер, анда Стәретамакта укыганда да ведущий баянисем мин, беркемнән дә яшермим дә, мин бүтән мероприятияларга менә Николай Александрович минем укытучы, бүтән министр культуралар килгәндә гел мине бастыралар, гел мине уйнайдырым. Любой туй килә, менә туйга сорап киләр, анда урысча туймы, любой туйга мин барадырым. Минең үземнең ставка бар, мин акча әйбәт эшлидерим, анда 2 көн барып уйныйм теге туйларда. Синең слух дибез, ишетү сәләте. Слух, минең теге нота белән уйнап күрсәтә миңа Николай Александрович. Мин тыңлап утырам да, анда бит нотаны разбирай итеп утыру авыр бит инде ул. Теге слухка төшәм дә, дәфтәрне ачып куйдым да берсендә. Уйныйм инде карап. Шуннан теге минем укытучы утырды да, Марат, ты же уже туда перешел, нота же. Теге якта уйнап атасың дип, дәфтәрне ачып куй, шунда бер тотылган инде. Шуннан бу инде уйнап күрсәтмәй башлады. Үзең давай уйна, үзең разбирай. Менә шулай итеп теге бүтән без инде студентларда кызларны кухняда җырлай торган, җырлап, биеп. Анда да син үз урыныңны табып, син уйламаган җирдән капыл гына җырчы булып. Мин инде филармониягә бардым баянчы булып, анда инде мине карадылар, тоже инде бер карауда алабыз диделәр, алдылар, анда эшләп киттем баянчы булып, мин инде цирковой бригадада эшләдем, Шамил абый мәрхүм Халитовларда, шуннан инде Кәтүк бабайлар белән, Вәлит агайлар белән кызык мәзәк төркемендә бик озак еллар эшләдем. Шуннан ничектер инде җырга тарта башлады. Мин инде Ризван абыйлар белән бик күп еллар эшләдем, Идрис Калимуллин белән эшләдем. Анда шушы 2 җыр эшләтеп, 2 җыр эшләткәннән соң инде теге Нәфси апа да исәния, Нәфси апа минең зур сәхнәдә җырлап карыйсы килә. Менә 2 аранжировка эшләдем. Яхшы итеп Карташов миңа аранжировкалар эшләп бирде 2 җырга. Шуннан инде Марат Кабиров РТИда безнең концерт, Марат Кабиров алып бара. Мин чыгып шул 2 җырны җырладым. Халык инде все, туктамый ул чабала. Давай, минем шыннап та минең җырда юк. Шуннан Марат әйтә, аның бүтән җыры юк, бүтән җыр белмәй ул ди. Ул шыннап та шулай. Халык көлә, шуткага алалар. Марат шуннан без белгән, Марат Шәйбәк дигән җырчы күктә йолдыз булып атылды һәм бу атылуның нигездә тагын да бер баскычы ул ихлас. Ихлас төркеме барлыкка килгәч, сез бит инде аерылгысыз булып киттегез. Үшегездә һәрбер гәйшә соңыдан күренде. Һәрберегез үзаллы җырчы булып китә торган өлгөрдегез. Ихлас нәрсә бирде сиңа? Зур этәргеш бирде инде һәрберебез. Безнең бит инде теге народный блокларда бар, һәм сольный үзебездә җырлыйдыр. Шуннан инде тора бара, менә шушы теге һәрберсе үзен отдельно җырчы икәнен ничектер
Һәм инде ниндидер аралыкта байтак кына йөрдегез, бик популярлык казандыгыз. Инде аралыкта сез айрым-айрым киттегез һәм бүгенге көндә дә сез айрым-айрым юлларга китештегез. Хәзер инде ник алай айрым киттегез дигән сорауны бирсәм, халыкта аптырашта булыр, ник аны биреп тора, хәзер күренеп тора, чөнки сез айрым-айрым җырчылар буларак өлгергән идегез. Бер нинди низак белән дә түгел, бер нинди. Анда үзара бәлки белгән сәбәпләрегез булгандыр, ләкин нәрдә мин уйлыйм, хәзерге көнгә караганда сез ишегездә билгеле, популяр танылган җырчылар. Ихлас вакытыннан үтеп, бүгенгесе көндә син тирә-як өлкәләрдә билгеле җырчы танылган. Син Чиләбедәме, Ырымбурдамы, Татарстандамы үзеңнең тамашачың бар. Үзеңнең йөзең бар, репертуарың бар, җырларың бар. Менә нишләптер сине аралап, шушы эстраданың бүгенгесендә халыкчан җырчы исемлегендә йөртәләр. Үзең бу хакта ничек уйлыйсың? Чөнки мин халык җырлары, мин теге музыкант булганга, мен народник булганга, миңа халык җырлары якын, айма. Мин инде эллекләрдән чыгып теге иске җырлар алам. Минем концертта да халыкчан блок бар, бер битеп халык җырларыннан торган. Мин инде гармонда уйнайм бер елны, аны икенче елны тальян белән уйнайм. Менә шушы и җырларымда теге ничектер халыкчанрак, шундый сүзләре, менә Зифа апа синең җырларны бит инде күп ничәмә җырлар без туй җырлары, ничәмә еллар без котладык. Шуннан менә озак елларда ашыкма үзәргә без Себергә бардык та инде бер абзый баян уйнап шушы ашыкма үзәргә уйнаны араны җырлап утыра. Шуннан мин инде Казан малай ведущий Нияз. О, карар инде матур җыр, мин моны эшләп аламары дип әйтеп, бу шуты билгеле түгел. Мәйтә бу бит минем җыр. И мин шуннан башка суктым. Туктар, мәйтә бу бит кеше җырлый, монда табыннарда онытылып нитеп теге элек анда заманына караганда элек эшләнгән. И мин моны ула нитте мине яңартырга. Мен давай мин миңа яңа көч бирәм. Аранжировка эшләттем, яздырдым. И клип төшердем менә Казанга барып. И менә шушы җыр мин Татарстанда аңа хәтле мине ул хәт белмиләр иде. Мин беләләр, ну теге ул хәтле и шушы җырны биреп и ничектер атылып китте инде бу җыр. Җыйындың китәргә яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмас баралар. Минем күк яратмас, üzülgən aralar, яңыдан ялганмас. Атылып китте ул гына түгел, атылып китте Марат. Ашылдың син һәм менә бу пандемия вакытында әйтерләр бигрәк тә сәнгатькә авыррак килде аралык һәм тыныбрак та калынды. Әзрәк булды, Ничек үтте? Булды шул. Мин инде теге шундый ротациялар ниләр китеп башлай гына и пандемия килеп чыкты. Всё, концертлар тукталды. Мин озакта инде Нефтекамскида шак кына биреп өлгердем. Иҗу икенче көнне туктаттылар. Ну мин пандемияда эшсез ятмадым. Үйне эшләсе бар иде. Без инде тәрзә подоконниклар куя башлады. Бүтән ремонтта булдым инде. Көнне-төне шунда яттым. Мин пандемияда тик ятмадым. Марат, популяр дип үзеңне танысыңмы? Әллә мин болай теге уйлаганым юк үземнәрдәге мин болай, мин популяр. Мин үзең белән кайсы вакытта горурланып куясыңдыр, бәлки куйган чагың булгандыр. Күтәрелгән сайын горурланасың инде ул. Тегесе килеп чыга, монысы килеп чыкмай инде башта. Шулай бит инде шуннан теге менә шу әкрен генә шу халыклар яза тегеләй итәләр, булай итәләр. Шуңа көн теге әле ничектер әйткәндә инде әле күтәреләсе алда дип уйлыйм әле мин. Әле булай гына түгел. Ай, афарин. Менә монысы матур җавап.
бәхет мөлдірәмә тулы ярату болса, язмыш сайлап қауыштырған парыңнан оңсаң, бір-біріміз үшін генә туған яр болып, бар өмірні бәхетләрдә барабыз узып, бір кемгә дә алыштырмам бір кемгә, яши алмам синнән башка бір көнедә. Мин ышанам сиңа, ышан миңа, ышан бүрек бәгърем синдә. Бір кемгә дә алыштырмам бір кемгә, яши алмам синнән башка бір көнедә. Мин ышанам сиңа, ышан миңа, ышан бүрек бәгърем синдә. Давылларымны басасың давыллы чакта, сабырлык даруларым син түземсез чакта, таянышым терәгем син тормышым парым, сүрелмәс сөюе безгә тугры ярым. Бер кемгә дә алыштырмам бір кемгә, яши алмам синнән башка бір көнедә. Мин ышанам сиңа, ышан миңа, ышан бүрек бәгърем синдә. Бір кемгә дә алыштырмам, бір кемгә. Әйе. Син җырладың башка. Бик күп матур җырларны җырладык. Аңа кадерлек, мәхәббәтләр бик күптән күп булды. Һәм бер вакытны сиңа бик каты иттереп, Гүзәл Әхмәтова белән сезне бәйләп куйганнар иде чәчләрегезне чәчкә. Иләндереп. Аерылмаслык ясап, халык үзебездән дә алда. Бар идеме шул мәхәббәтнең киләчәге? Әллә ул сүздә генә, җырда гына калдымы? Кызлар күп булды инде ул Зифа апа, йөргән кызлар бик байтак булдылар алар. Үкенеп кенә калган кызлар калмадымы ләйсәнгә кадәр? Юк. Күптә булды бит инде, Күп булды Марат. Ай-һай, Билгиш елгасы гына түгел. Инде дә шул кадәрле матур, мин уйлыйм, мәхәббәт белән дә, акыл белән дә өйләнә белдең. Язмыштыр да, минем теләкләрем дә кабул булгандыр. Мин инде үзем теге соңгына өйләндем бит инде, 30 булып, 31 тулмыйча өйләндем. Мин үзем яшь булсам да, шулай теләп йөрдем. Миңа Аллакаем шундый акыллы тормыш иптәше бирде. Үземнең теләкләрем дә кабул булгандыр. Шул хәтле мин теләгәнчә килеп Ничек чыкты. таныштыгыз? Без инде Әнвәр белән Мына Пушкинада больница бар бит әле. Бер малай Радис деген балдаш малай шундан охранада утырадыр. Шундан ул әйтәйин якташым бар ди, бик акыллы кыз. Менә вот сине таныштырып. Шәфкать туташ таныштырасы киләде. Мин шат ябыштым. Давай мәтәм. Әле үзен күрмәстән? Үзен күрмәдем дә, мин инде мин давай мин таныштыр. Шундай акыллы кыз Марат абый дип шулай Радис сөйләде инде. И номерларны биреп, ничектер шулай танышып киттек. Без Ләйсән белән шулай йөри башладык. Бик матур. Очрашып йөрдегез инде. Узак йөрмәдек, аңарда. Вообще узак йөрмәдек. Мәйтәм, давай Ләйсән өйләнешик. Кайтып сорап кел. Мин дә алай гына әйтә, әти-әниләргә кайтып сорап килергә кирәк. Әбиләргә кайткан инде, әбиләрдәге үзен кара инде балакаем, теге артист, ничек булыр икән дип алар да. Артист. Гастрольләрдә. Булай итәр, тегеләй булыр, Аяз көндә яшен кебек итеп, әле генә нигә күрендең? Тибрәндереп күңел кылларыма, гүл чәчәкләр булып үрелдең. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Юк дим үзем үзгәләнәм, сиңа алып китә уйларым. Бүтәнне мин сайлар идемме соң, белгән булсам дөньяда син барым. Соңладың бит
үзелеп яратырга. Соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булдың әллә кемнәргә. Соңладым бит үзелеп яратырга. Соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булдың әллә кемнәргә. Инде дә матур итеп гаилә кордыгыз, 2 балага гомер бирдегез, тәрбия бирәсез. Кызым үсә, менә җыр язып биргән. Кайсыгыз түземрәк, Ләйсәнме, синме? Тормышның көнкүреш мәсьәләләре вакытында ниндидер борчулар, катлаулыраклар, кайбер вакыт араны менә булай әйтә торганнар килеп кергәндә. Ләйсән түземнерәктер. Мин үзем тиз кызып китәм, тиз суынам мин. Мин 5 минутта уже. Кәләгәндә Ләйсән ничек йөри? Сөйләшмәйбез инде, әзрәк сөйләшмәйбез дә шуның ничектер. Ял итеп аласыз. Шуннан мин теге биленә фәлә төртеп җибәрсәм, шунда сөйләшеп китәбез инде, шуңа матур. Көлдереп җибәрәсез. Мин узак йөри алмыйм алай теге, сөйләшмәйм теге. Мин бит үзем дә теге зимата күреп торасым. Мәрхәмәт әйтәләр, сәлам телеканалы караучылар. Ой, ват ишмаса өйләнгәндек, яшәүе дә шәп бит дисеннәр, хыянәт бер дә булмады. Ләйсәнгә өйләнгәннән бирле син инде күзләренә карап тормыш иптәшем хәләлем генә соңга кадәр дип торасың. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Әйтәләбез, папа, Ходай артайын күрмәсен, шулай гомер буе матур итеп яшәргә ярсын. Инде китик бу юнәлештән. Тормыш кагыйдәләрең, тормышта нинди кагыйдәләр менә бар бит инде юл кагыйдәләребез. Юлда йөрүчеләр, машиналарда, руль артында булганда, тормышның синең өчен генә булган. Менә бу җирдә минеке шулай булырга тиеш, шулай булырга тиеш. Төшенгелеккә бирешмәскә кыладым. Теге була бит шундый вакыттар, теге ничектер уйга батасың, теге төшенгелек, күңел киеренкелек, агрессия дибез бит инде, еш буласың. Ул хәтта нык булганы юк минердә, булгалый, мин теге бирешмәскә тырышам. Күз алдына килә синең сылыусының, шул вакытта кысылгандай булатының. Күзләремне ачамда мин өннәремдә, төшләремә кереп йөрәмә. Син миңа хәзер инде кирәк түгел, сагынмый сине йөрәгем сөйми күңел. Әмма барыбер кайчак сине уйлап куям, уйланам да елмаеп куям. Сәнгать хакында нинди фикерләр йөртәсең? Син бит шуларның уртасында йөрисең, өлкәнрәк буын вәкилләре белән яшьләр арасында да йөрисең. Ничегрәк булган Сәнгать элек икенче төрле, хәзер бөтенләй икенче төрле бит инде. Халык ул хатта теге халык җырлары да тыңламый, репертуарында ничек сойларга аңлап булмый. Үзегез беләсез бит инде, икенче үзгәрде бит хәзер сәнгать. Кеше ничектер хәзер теге сузып җырлай торган җырлар тыңламыйлар. Халык үзгәрде дип уйлыйсыңмы, әллә кемнеңдер халыкка ниндидер үрнәге, бәлки тискәре яктан, бәлки Халык та үзгәргәндер, миңа калса. Әни алай дип уйлыйсың син? Шул халыкның үскән әти-әниләре синең яшьтән җырлаган җырларны тыңлап, ул балаларын үстерде. Заман шаукымы бәлки синеңчә шулай түгел. Менә безнең буыннар гаепле түгел. Менә хәзер яшьләрне әйтәм. Бездән яшьләр менә хәзер 20-25 аларга ничектер теге дискотечныйрак шундый теге бомбичный җырлар кирәк. Бездән өлкән алар инде халык җырлары, алар сусап минем концертка бит теге төрле буыннар, менә әбиләр, улы әбиләр килә. Менә шушы особенно мин авыл клубларында инде анда бит инде теге яшьләр бик юк, олы кешеләр килә. Менә шушы халык җырларын җырлаганда инде залларга төшеп, менә действительно рәхәтләнеп, биетеп күңелләренә теге май булып ятадыр дип уйлыйм шушы җырлар. Менә гастрольләрдән кайтып кирдең, иң беренче нәрсә эшлисең? Нигә тотына? Марат. Идә, мин инде балаларымны нык сагынып кайтам. Минең кыз да инде әткәй кайчан кайта, сорап кына тора инде теге. Мин инде кайтып кергәч, ял итәм.
Орыта хәзер. Бергә 2-гә кадәр йоклыйсыңмы, иртән торасыңмы, нишлисең? Иртән торам, мин инде садикка әйтәм кызымны көндә. Хәзер теге ничектер яшьтә барам икән. Теге элек аратмайдыр. Элек мин бер урыннан кайтам, гасто икенче бригада белән чыгып китәм. Аже күнү-түнү концертта идем мин. Хәзер үзеңнең теге сольный концерт булгач, ничә сәгать буе җырлыйсың, как-то ничектер арыта уже. Теге әле ул хатта Марат, менә шул арытмас өчен нәрсә чыныктыра син әйт әле? бик ерак точкаларга барды, халык сусаган шул хәтләйме, шул хәтле рәхәт онытыласың, менә шул концерттан бетәсең, менә юкларга кайтканда уже әйтә инде теге бер төрле ничектер хәл бетеп арытып җибәрә. Әнә икенче көнне барасың, тагы бит инде икенче точка, тагы шулай халык алдына чыксаң, бөтен аруың бетә. Ниләр белән мавыга икән, Марат, дисәләр, спорт нинди урында тора синең өчен? Спорт мин элек менә укыган вакытларда бик нык занимация итә идем, турниклар ниләр белән. Хәзер ничектер белмим. Синең инде сунарчы икәнеңне беләм инде мин. Аңа да йөргән юк инде. Балыкка йөрим, балык тутарга менә рәхәт. Өйеп акча бирсәләр бүген нәрсә эшләргә? Белмим, миңа андый акча Шаккатты. Әйтерсең кирәкмәс иде. Ул куркынычмы? куркыныч. Күп акча, ул бик бузу да түгел, ул күп акча, кинәт кенә күп акча килеп керү кеше ширләргә может аңардан. Кой әйтергә, нәрсә эшләтергә, койдан. Ай, юк. Менә шулай гына барсын, Ходай Тәгалә биргәне белән генә мин шуңа канәгатьмен. Без бит менә бүгенге көнгә килгәндә бик Аллага шөкер барысы да әйбәт. Әйбәт яшибез бит Зифа апа. Барысы да бар. Әлбәттә. Барысы да бар. Нинди генә кием, нинди генә Тапшырыгың башында ни дип башладык соң? Эй, ыжмах яшәгән көннәребез. Ошарга бар, нинди генә машиналарда йөрмәйбез. Бармы артистлар арасында чын дуслык? Мин үлем артистлар арасында чын дуслык юктыр. Конкурентлар барыбызда, теге коллега, чын дус бит ул. Дус дигән сүз бик зур җаваплылык бит ул. Дус ул дус булырга тиеш. Теге брат Сават, там андый ниләр артистлар арасында теге юктыр ул. Марат, рәхәт синең белән сөйләшеп утыруга. Бик каты үзем күптәннән белгән буларак та, иҗатташ дустым буларак та. Инде бу сорауны бирмәсәм дә булыр иде, ләкин бирим әле. Бәхетлеме син? Канәгатьме син язмышыңнан, тормышыңнан? Һәм киләчәккә нинди уй ниятләрең, максатларың, тамашачыларыңа да әйтеп калдырыр теләкләрең? Зифа апа, Аллага шөкер, үземнең язмышым белән мин чын бәхетле кешемен. Туганнарым бар, гаиләм бар, әбием бар, көтеп торырга. Бер туганнарым, 2 туганнарым, 3 туганнар, барысы белән дә әйбәт аралашып яшибез. Без туганнар белән кемдер бер туганнары белән душман булып яши. Без менә апаларым белән без көненә бер 20 тапкыр сөйләшмәсәк әйме, безнең күңел булмый. Инде планнарга килгәндә, әле яңа җырлар эшләргә Алла бирсә, яңа җырлар, әле менә бик бу эшләр белән, менә бу арада яңа җырлар эшләгәнем юк. Менә син язып биргән җырларда бара әле, менә апама дигән җыр язып биргәнең Зифа апа, аны эшләтәм Алла бирсә. Планнар зур. Җырың булса, шундый моңың булсын. Йөрәкләргә үтеп керерлек. Җаннарыңны сөйгән халкым өчен җырың аша бүлеп бирерлек дип дәшәм сиңа дустым. Бүгенге тапшыруга килүеңә рәхмәт. Рәхмәт Зифа апа. Шундый матур тапшыруга чакырганыгыз өчен сезгә иҗади уңышлар, зур рәхмәтләр, мине хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен. Исән-сау булыгыз. Шундый кунаклар арасында сез сайлаган шәхесләр дә булуы мөмкин. Сез теләгән билгеле йолдызлар, җырчылар да, бәлки арагыздан нинди үзенчәлекле хезмәткәрләр дә, һөнәрмәннәр дә булуы мөмкин. Языгыз экраннарда, безнең адресларыбыз әледән-әле пәйда була тора. Онытмагыз, тапшыру барышында юбилярларыбызны, туган көннәрне, туй көннәрен котлый алабыз, мөмкинчелек булдырабыз һәм сәламдә йөрәк сәламнәре дә яңгырата чакбыз. Әлегә кадәрле кәеф ташка үлчим иде. Шул сәлам телеканалын карап, анда Марат Шәйбәковны күреп, кәеф күтәрелде диярлек булсын. Киләчәк көннәрдә дә сөю сәгадәт, шатлык белән яшик. Күрешкәнгә кадәр.